Әне, тұрмышта ең мөһим нәрсә ул? Ең мөһим саулык майым. Аннан соң бигрәк тормыш вакытын җиткәч, семьялану, балалар. Алар бик зур байлык балалар булу майым. Баласыз кеше ару бәхетсез. Андыйлар да бар. Бар, шул да. Байлыклар нәстәләрдер. Дөньяга майым Аллаһ Тәгалә безне кунакка гына җибәргән. Бөтенебезне. Кемгәдер әзрәк торырга, кемгәдер күбрәк яшәргә биргән. Ул майым Аллаһ Тәгаләнеке. Сөйләсәң, әле шунардан минем нәстә гөнаһлыгына булмый. Нәстәтән дөньяның җәннәтендә торабыз әле халык. Да, әне. Майым, дөньяның җәннәтендә торабыз. Гөнаһлыгына булмый, шулай атып мин әйтәм. Безнең бит ул вакытта халыкны азап күрүе. Майым. Алла, ничек соң бу тормышны насар дияргә? Күт карават кап, күт чия кап тәнә, күт куржауник кап, билусы ва, юк инде үзгә емеслегә дә була. Күт